Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина олғатыба төп темалар турында. Шәһәрнең кайбер җир асты кишүләре начар хәлдә. Аларны кайчан тәртипкә китерерләр? Эльвина Андрова ачыклады. Курчак театрында яңа сезон, тамашачыларны нинди премьералар көтә? Мәрьям Файрушина сюжетында. 29 сентябрь бүтән дөнья йөрәк көне. Шул уңайдан шәһәрдәшләрне бушлай диагностик узарга чакыралар. Бер ел элек ремонт була дигәннәр иде, ләкин ул һаман юк. Шундый зор белән Чаллы Кайнар элемтәсенә шәһәрдәшләребез мөрәҗәгать итте. Алар Йорт төзүчеләр бульвары һәм Глобус тукталышларында урнашкан җир асты кишүләре начар хәлдә. Аларны күптән яңартырга кирәк дип хәбәр иттеләр. Урынга хәбәрчебез Эльвина Андрова чыкты. Глобус тукталышындагы җир асты кишүендә баскычлар җимерелгән, стеналардан түшәмнән буяу куела, пандуслар һәм култыксалар күгәргән. Шәһәрдәшләр биредә ремонт ясарга кирәк дип саный. Трещины, плитки обиты, все прочее такое. Нет, уюта какого-то нету. Или скользко было, или что-то, но падение было. Хорошо, что удачно. Яңгыр яуган сайын түшәмнән су үтә, бу плитәләр тоташкан урыннарны дөрес ясамаганнан дигән фикердә шәһәрдәшләр. А если побелит, то толку нету. Если там сверху не проремонтируют, как полагается. Это же шов получается, видите? Даже видно, что это одна выше, другая ниже. Йорт төзүчеләр тукталышындагы җир асты кишүендә дә шундый хәл, өстәвенә идәндә пыяла кисәкләре ята, ут яктылыгы да җитми. Особенно, когда лесенки скрипят. Кажется, что сейчас упадешь. Әлеге җир асты кишүләрендә капиталь ремонт 2018 елда үтәргә тиеш булган, ләкин бүгенге көнгә кадәр төзекләндерү эшләре башкарылмаган. Мәсьәләгә ачыклык кертү өчен без шәһәр хакимиятенең матбугат хезмәтенә мөрәҗәгать иттек. Алардан рәсми җавап көтәбез. Шәһәрдәшләргә исә әлеге җир асты кишүләреннән үткәндә саграк булырга кала. Мәрьям Файрушина, Эльвина Андрова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең Кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллы Курчак театры яңа 33-нче сезонны ачырга әзерләнә. Яшь тамашачылар өчен беренче спектакль Ефим Чеповецкийның пьесасы буенча куелган Аю күркәләре булачак. Бу спектакль театр репертуарында яңа түгел, әмма анда яңа артистлар уйный. Репетицияны Мәрьям Файрушина күреп кайтты. Отдай шишку! Отдай! Ну вот получай! Ой! Сәхнәдә әкиятнең төп геройларының берсе Аю һәм Тиен. Рольләрне Курчак театры артистлары Ольга Анучина һәм Елена Соктина башкара. Артистлар бу спектакльдә беренче тапкыр уйный. Особенность спектакля то, что здесь используются куклы перчаточные, и причем на одном актере по 2 куклы целые. Вот. Также присутствуют и тростевые куклы, на них по одному актеру. Спектакль шармовой полностью, живого плана нет, и нужно работать всю дорогу только с куклой, с поднятой рукой. Я еще и меняюсь. Вначале белка, потом заяц, и это все у меня в голове каша. Но на спектакле каша превращается в хорошее блюдо, и можно подавать. Бу спектакльне яшь тамашачылар 13 октябрьдә күрә алачак. Әлеге театр труппасының төп составы гастрольләрдә йөри. Бу спектакльгә 3-4 ел инде. Бу спектакльне безнең театрыбызның режиссеры Игорь Юрьевич Клюев куйды. Бу спектакль иң кичкенә нәни дусларыбыз өчен куелган, 5 яшьлек балалар өчен дә, 3 яшьлек бала өчен дә кызык булыр дип өметләнәбез. Киләсе сезонга Курчак театры берничә премьера әзерләгән. Падиша хикәятләре, Маша белән Аю һәм башкалар. Аларны тамашачылар ел ахырына кадәр күрә алачак. Барлык шәһәр кунакларын һәм яшәүчеләрен яңа 33-нче театраль сезон ачылышына чакырабыз. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. 29 сентябрьдә бүтән дөнья йөрәк көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Чаллыда 25 сентябрь көнне 4 һәм 6 поликлиникаларда йөрәк җиренә китерүче факторларны ачыклау өчен диагностика оештырылачак. Теләгән һәркем тикшерү уза алачак. Анда шулай кан шикәрен һәм холестерин дәрәҗәсен ачыклауга анализ тапшырырга, белгечнең квалификацияле консультациясын алырга мөмкин булачак. Үзең белән паспорт һәм медицина полисын алырга гына кирәк. Тикшерү түләүсез, ул иртәнге 8-дән башланачак.
5 октябрда Шоллыда оқытушылар күні белгіләп өтілі Мәғариф өлкәсендә 15 меңнән артык шәһәрдәшебез эшли. Бәйрәм кысаларында Шоллыда төрле акция һәм бәйгеләр үтәчәк. Алар арасында минем укытучым, укытучыны котлы, аңлаучы укытучы һәм башкалар. Әлеге һөнәр күп сабырлык, түземлек сорый. Балаларга карата олы мәхәббәт таләп итә. Укытучыларның һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, рәхмәт белдерәсе килә. Җыр биюләр, милли киемнәр һәм халык ашлары Чаллыда 5-нче «Без бер агач тармаклары» исемле Финугор халыклары фестивале узды. Бәйрәмдә шәһәрдәшләрдән тыш Мари-Эл, Мордва һәм Удмуртия республикаларынан килгән кунаклар да чыгыш ясады. Фестивальгә шулай ук Венгрия консулы да килде. Бәйрәмнең иң күңелле мизгелләре алдагы сюжетта. Финугор халыклары фестивале ел сайын уза. Быел исә ул беренче мәртәбә яңартылган Азатлык мәйданында оештырылды. Сәхнәдә Мордва, Удмуртия һәм Мари-Элдан килгән кунаклар. Нәкъ шул республикаларда Финугор халыкларының иң күп санлы вәкилләре яши. Мен үзем башкорт булса да, һәр вакыт менә бу нацияларның җырларын, биюләрен, вообще ашык күңеллеләр, шат күңеллеләр вообще яратам. Бик матур, бик күңелле. Ел сайын шулай килеп торсалар да, без бик риза. Миңа шады беренче тапкыр турам. Дөньяда Финугор халыкларының 25 миллион вәкиле яши. Россиядә алар саны 3 миллионнан артык. Венгриядә 10 миллионга якын. Фестивальгә Венгрия консулы Ласло Дороций да килгән. Наши предки отсюда, где-то вот сейчас вот Башкирии, вот это чуть дальше восточнее, приехали потом через все вот эти регионы в Венгрию, вот, да, 1000 лишним вот лет тому назад и нашли сегодняшнюю родину. Мы с удовольствием принимаем участие в таких мероприятиях, которые связаны с этим финугорским миром. Бәйрәмдә милли эшләнмәләр ярминкәсе дә узды. Фестиваль спонсоры Кукмара металл савыт собары заводы. Биредә үк Татарстанда җитештерелгән продукцияне алу мөмкинлеге дә бар иде. Кукмарский завод металлопосуды. Любая хозяйка может подобрать посуду на свой вкус, а качество посуды будет приятно удивлять при сотворении ваших кулинарных шедевров. Посуду можете заказать в интернет-магазине market.kukmara.com, а также приобрести сегодня со скидкой 30%. Кукмара. Посуда на все времена. Праздник в основном проходит очень весело. Впервые на этом празднике. И я думаю, до конца пройдет так же весело, как и начинается. Из-за многочисленных просьб челнинцев мы приехали сюда с продажи, организовали продажи по оптовым ценам. Концерт программасыннан соң барлык теләүчеләр уникаль рецептлар буенча әзерләнгән пилмен, коймак ризыкларын авыз иттеләр. Роза Хабибулина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүгенге менә мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Набережно-Челнинский государственный театр кукол открывает новый театральный сезон. Мы вас ждем у себя 13 октября. Сказка